Әйе, игенчеләр республика көнен кырларда киеренке хезмәт белән билгеләп үтә. Рекордлы күләмдә ашлык җыеп алу өчен барлык мөмкинлекләрдән дә файдаланып калырга тырышалар. Амбарларга барлыгы 4,5 миллион тоннага якын ашлык салынды. Уртача уңыш 1 гектардан 37 центнер. Ютазы районы игенчеләре дә уракта сынатмый. Агромир хуҗалыгы игенчеләренә 4000 гектардан артык мәйданнан уңыш җыеп аласы бар. Кызы культуралар амбарда инде. Бу көннәрдә сабан культураларын суктыралар. Бөртекле культуралар җирлекнең төрле урыннарында урнашкан. Тәҗрибәле комбайнчыларның 5 экипажы эшли. Уборка әйбәт бара, проблемалар юк. Бөтенесе дә җитеш. Запчастлар бар, тоткарлык юк, бернинде дә бөтен әйбер дә бар. Әйбәт, нормаль, урожай әйбәт. Быел һәр гектардан 40 центнер ашык җыела. Бертек киптерү комплексы сәгатенә 30 тонна ашык эшкәртергә сәләтле. Складлар 15 000 тонна ашык саклый ала. Ашык базарындагы бәяләр генә әлегә сөендермәй. Хәзер алар җитештерүнең үз кыйммәтеннән түбәнрәк. Урып җыю хәзер бара инде, үз темпы белән булай. Без үзебез канәгать. Игеннәрнең өлгерүе белән җитешеп барабыз. Хәзер где-то 35% biz площадьны, зерновайларның площадьын, бертекле культураларның площадьын 35% җыеп алды инде. Бу хуҗалыкта яхшы икмәк әрәмгә китми. Сөт комплексында 2500 мөгезе эретерлек исәпләнә. Шуларның 800-е савым сыерлары. Уртача тәүлеклек савым 16 тонна. Бу балансланган рацион нәтиҗәсе. Республиканың көньяк көнчыгышында яңгырларны бик көтәләр. Август кырлыгына карамастан, туфракны тирәнтен эшкәртүгә, көзге чәчүгә керешкәннәр. Киләсе ел уңышы өчен 1000 гектардан артык мәйданны сыйфатлы итеп вакытында чәчәргә кирәк. Районның яшьләр экипажлары яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 14-нче республика конкурсы финалына чыгарга дәгъва итә. Безнең телерадиокомпания, Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Казан аграр университеты уракның абсолют лидерларын урып җыю төгәлләнгәннән соң ачыклыйлар. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Альберт Сафиуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Ютазы районы.